Хайырлы кеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова. Бүгінгі шығарылышта. Қарағыз кім келді? Өзі хастаханада яңа жетекші. Муслим қозы ең тәмлісі, Ерік Хамадишиннің қоқлаған қозы Россия тәмлер арасында жеңу яулады. Орден хужасын топты. Бейік отан соғышы ветераны Ғиндулла Сахиповқа Қызыл Йылдыз ордені топшырылды. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Узган җомгада район үзәк хастаханәсенә яңа җитәкче билгеләнде. Моңа кадәр баш табиб булып эшләгән Рамил Мурзаханов гомум практика табибы буларак хезмәт күрсәтәчәк. Бош табиб орынбасары булып эшләгән Якупов Данияр Нәҗип район үзәк хастаханәсенә яңа җитәкче Юсуп Мугамедулла Абдуллазизов поликлиника мөдире булып билгеләнде. Юсуп Мугамедович моңа кадәр Сорман районы хастаханәсендә 5 ел хирургия бүлеген һәм поликлиниканы җитәкләгән. Поликлиниканы җитәкләүдән тыш табиб-хирург буларак пациентларны да кабул итәчәк. Хочу выразить благодарность за оказанное доверие. Обязуюсь приложить все усилия для улучшения здравоохранения Муслимского района. Рамил Мурзаханов участок табибы һәм анестезиолог вазифаларын башкарачак. Олга таба авыруларны кабул иткәндә поликлиника кабинетлары янында чират бераз кемер дигән өмет тә бар. Хезмәтемне участок табибы булып дәвам итәргә телим. Үзебезнең муслим халкына ярдәм итәргә. Электә шушы эштә эшләгән идем, шу хәтлек яратып эшләдем шушы эшемне һәм шуны дәвам итәргә телим. Саулык, сәламәтлек барыгызга да. Безнең илебездә, районыбызда безнең бик авыр һәм катлаулы чир бара. Коронавирус пандемиясы шуңа инде үзебезнең райондашларыбызга саулык, сәламәтлек телибез. Аларга инде профилактика чаралары күреп, үзләренең сәламәтлекләренә битараф калмыйча яшәүләрен телибез инде. Сакланганны саклармын дигән мәгълүм халык мәкале бүгін дә актуаль булып кала. Масса күләм чараларга кеше күп җыелган урыннарда йөрүдән тыелып, вакытыгызны күбрәк гаиләгезгә багышлагыз. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Дүшәмбе иртәнге планлаштыру утырышында район башлыгы Рамил Муллин яңа җитәкчеләрне тәкъдим итте. Район үзәк хастаханәсенә баш табиб итеп Якупов Данияр Нәҗип улы, почта бүлеге җитәкчесе итеп Хайретдинова Лилия Фәнис кызы билгеләнде. Гайсина Гөлнара Рамил кызы район җир һәм милек мөнәсәбәтләре палатасына, Миргалиева Роза Габделфаяз кызы район башкарма комитетының архив бүлегенә җитәкче итеп куелды. Кантемиров Рустам Фаил улы башкарма комитетының инфраструктур үсеш бүлеген, Фролова Екатерина Евгеньевна юридик бүлекне җитәкләячәк. Әхмәдуллина Ландышева Васил кызы башкарма комитетының кадрлар бүлегенә җитәкче итеп, Бадретдинов Наил Әхтәм улы район башлыгы ярдәмчесе итеп билгеләнде. Район советының пресс-секретаре вазифаларын Зәкиев Рустам Менәвир улы алып барачак. 4-нче чакырылыш Муслим муниципаль район советының 3-нче сессиясе үтте. Сессияны район башлыгы Рамил Муллин алып барды. Көн тәртибендә Муслим районында бюджет процессы турында нигезләмәне раслау, 2021 елга һәм 2022-2023 еллар планлы чорына Муслим районы бюджеты турында мәсьәләләре каралды. Һәм әлеге мәсьәләләр буенча карарлар бер тавыштан кабул ителде. 2019 елның 20 февралендә кабул ителгән Муслим районы милкен хосусыйлаштыруны фаразлау планын раслау турында мәсьәләсенә үзгәрешләр кертү хакында мәсьәләсе дә хуплау тапты. Муслим районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифасына конкурс игълан ителүе дә билгеле булды. Төбәк брендларының Россия тәмнәре Вкусы России беренче ил күләм конкурсы үтте. Анда районның агролидер авыл хуҗалыгы җитештерү сату кулланучылар кооперативы да катнашты. Безнекеләр татарның милли ризыгы саналган коклаган каз тәкъдим итте. Нәтиҗәдә 30 меңгә кадәр халык яшәгән территориялар арасында Муслимның коклаган казы беренче урынны яулады. Теманың дәвамы Әлфинур Нугманова репортажында. Россия тәмнәре төбәк туклану продуктлары брендлары конкурсына илнең 79 субъектыннан 500ләп бренд тәкъдим ителгән. Бәйгедә Татарстаннан гына да 22 бренд катнашкан. Алар арасында безнең районнан агролидер авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы да бар. Алар Россия тәмнәре конкурсына татарның милли ризыгы коклаган каз тәкъдим итте. 30 меңгә кадәр халык яшәгән территориялар арасында Муслимның коклаган татар казы беренче урынны яулады. Татарның коклаган казын күбрәк татар башкорт халкы ашый бит инде аны. Шулык җитештерүчеләр дә шулар. Бу Поволжьеда алалар аны, но Россиянең бүтән төбәкләрендә бик белеп бетермәйләр. Менә бу конкурста катнашуыбыз аркасында күпләр кызыксына башлады. Миңа менә шалтыраталар бүтән өлкәләрдән кешеләр каяндыр телефонны табып. Коклаган каз белән коклаган казга кызыксынуны артты.
Райондашлар хәтерлидер, кышчылык тормагына беренчеләрдән булып нигез салган Ирек Хамадишин һәм Раиф Муртазин моннан 7 ел элек агро-лидер кооперативы төзеп, каз эшкәртүне җайга салып җибәргән иде. 2013 елда сафка баскан кышкырт сую һәм эшкәртү цехы тулы куәтенә эшли бүген. Хезмәткәрләрне 20 көн үстереп, бушка гына кооперативларына бирәбез. Алар безгә эш бәпкәнең берсен кире кайтаралар. Кооперация членнары кайларда сезнең безнең районда гынамы, әллә күрше тирәләрдә дә бармы? Октанышта да бар, Мөслим районында, күпче Мөслим районында инде. Октанышта Лизәле районында бар, Бакалы районында менә башка ердә бар. Фермерлар каз итенең ассортиментын арттыруга аерым игътибар бирә. Аның туңдырылганын, ысланганын һәм какланганын тәкъдим итәләр. Эш әйберләренә, каз маена да сорау зур бүген. Каз итенең хәләл булуын да әйтергә кирәк. Режем, бисмилля, гусей ради Аллаха. Работаю второй год уже. Нормально, ради Аллаха, нормально работать, альхамдулилля. Все нравится. Туй һәм никах мәҗлесләренең түренә менгәнче, искиткеч тәмле деликатес буларак табыннарга куелганчы, каклаган каз шактый озын юл үтә. Безнең казлар инде теге яқсакта суела. Аннан бу парафиннардан иләргә үткәч бу якка керә. Монда кызлар ишен алалар, бу иш тарталар инде казларны. Күнгә ничә шаркос тартасыз? Ну, среднем алганда 350-ләр, наверное. 300-350. Казны каклау нечкәлекләрен оператор технолог Илнур Базарбаевтан да яхшырак белүче юктыр. Казасуда бер одна тотып, соңнан шупрак белән урап, һәм кыярлар белән урап, бер 3 ай, 4 айга кадәр тотабылды. Кыш көне тузы алынган каз түшкәләрен сәгать ярымга 50 градус кайнарлыктагы мичкә тыгалар икән. Әлеге технология нигезендә какланган казларны түшкәсе белән дә кисәкләргә турап вакуумлы төргәкләрдә дә саталар. Тигез итеп кисергә тырышабыз инде, мотор, качественный булсын, чтоб нарезкаларыбыз. Һәм казны кайсы өлешләре алына? Бүтән җирдә алына. Менә шундый мотор итләрен тигез итеп кисергә тырышабыз. Мотор итеп тизәбез шушы итеп. Какланган каз белән кызыксынучылар да, аңа кызыгучылар да арткан бу көннәрдә. Агролидер кооперативын республика һәм Россия телеканаллары штурмлый. Мөслим казларының даны иракларга тарала димәк. Экологик чиста җирлектә үстерелгән һәм табигый азыклар белән симертелгән казларга сорау да артачак әле. Ул гына да түгел. Проектта катнашучылар федераль ярдәм һәм үсеш программасына керәчәк. Ә җиңүчеләргә продуктларын сатуны арттыру өчен ярдәм алу мөмкинлеге туачак. Әлфинур Дыңманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Игенчелектә кышкы чорда эш тукталып тора. Торгынлык чоры кебек тик игенчелек белән шөгыльләнүчеләр тик ятмый. Рамил Аюповның крестьян фермер хуҗалыгында быел күләмле эшләр башкарылды. Шушы көннәрдә генә Шия Түбә авылында мастерской төзелеп бетте. Сандвич панель белән эшләнгән бинаны фермер хуҗалыгы үз көче белән башкарып чыкты. Иркен бинада темирче һәм токар өчен аерым цехлар ясалачак. Киләсе елга заманча җиһазлар алып, җылыту системасын көйләргә планлаштыралар. Бу мастерскойның төзелүе механизаторлар өчен зур сөенеч булган. Киләчәктә алар урып җыю төгәлләнгәч, техника ремонтын җылыда башкарачаклар. Быел без менә урга хәл җитештердек менә яңа складны. 60-ка 30 размеры белән төзеп куйдык. Баларны да менә кызыйс капремонт ясадык атыда инде яңартып. Бүгенге көндә хуҗалыкта 5 КАМАЗ машинасы, төрле маркадагы 10 трактор бар. Быел техника паркын яңа К742 тракторы белән тулыландырганнар. Бу сезонда Әйүповлылар 1000 гектарда будай үстерде. Ошлыкны алар урып җыю эшләре төгәлләнгәнче сафка басып өлгергән складка салдылар. Быел менә зерночистительный ясадык, кызыйс инде. Үзе систартада калибровать итә семинага. Хибет булды инде. Киләсе елга безнең планны 3 складны капремонтка кертәсе бар. Атыда ясара кирәк. Территориясен әйләндереп, автовесан тоже и сушилка кайтарырга инде быел.
Шиетөбе олындағы мастерской һәм склад территориясында келесі елда автоөлчәү һәм ягулык майлау материаллары урынында ясалачак. Территорияны койма белән әйләндереп алып, кире юлы да эшләргә ниятлиләр. Боланлы авылы ындыр табагындагы 3 складка язгы чәчүдән соң капиталь ремонт ясарга планлаштыра фермер. Биредә яңа ашлык чистарту җайламасы да эшләп куелган. Хуҗалыкта универсаллар эшли. Язгы көзгө компанияларда, тракторда, комбайн яки машинада эшләгән ир-егетләр сезон тәмамланганнан соң хуҗалыктагы башка эшләр белән мәшгуль булалар. Biz hayır soңғы вакытта соңғы неләрне тырмалар ремонтлыйбыз. Шул тырмалар калды. Моңа тикле чәчкечләрне, күлтиләрне ремонтлап куйдык уже. Алар язгышка готовы. Менә соңғы булып калды тырмалар калды. Тырмаларны ремонтлыйбыз. Үзләрне җыябыз, эшлибез. Кузнис эшли, гарналар эшләп тора. Ярдәм итәм монда ни сугырга тырмакчылар. Ул менә ни бана монда ята бит ниләр. Эшләр биткән булар, шуны эшлибез нәвәлигә. Үләннәрне тырмап итеп алырга кирәк. Шу үләннәрне Фермер Рамил Аюповның планнары зурдан. Республика программасына кіріп, Боланлы авылындагы ташландык ферманы тәртипкә китергә, анда күпләп тавык асрарга исәбе. Ниятләре барып чыгасына тамчы да шигебез юк. Бүген бит тәвәккәлләр заманы. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Байык авылында яшәүче Бөек Ватан сугышы һәм хезмәт ветераны Гыйндулла Сәхиповка октябрьдә 100 яшь тулды. Узган атнада Гыйндулла ага Кызыл Йолдыз орденын тапшырдылар. 100 яшәрне котларга Татарстан Республикасы вице-премьеры Васил Шайхразиев, Татарстан Республикасы хәрби комиссары Сергей Погодин, район башлыгы Рамил Муллин килде. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. За образцовое выполнение боевых заданий командования на фронте, борьбы с немецкими захватчиками и проявленные при этом доблесть и мужество наградит орденом Красной Звезды красноармейца Сакипова Гыйндулла Сакипгараевича. Гыйндулла агага бу бүлек озак еллар һәм урау юллары аша килеп иреште. Аның сугыш юлы Иделдән алып Эльба елгасына кадәр сузылган. 1945 елның 27 июнендә 7 санлы миномет бригадасы командиры буйрыгы белән әлеге зур бүләк ветеранга тапшырылырга тиеш булса да, Гыйндуллага үзенең бу бүләккә лаек булуын белмичә кайтып китә. Бүген бүләк хуҗасын эзләп тапты. 75 елдан соң менә туганнары эзләп, архивлар аша, безнең воен комиссарлар аша, район җитәкчеләре аша менә барып табып, бүген алып килдек. Шундый зур хактан да тантана. Беренчедән мин барсында шушы зур вакыйга белән, шатлык белән тәбрик итәм. Бу гаилә өчен генә түгел, бу зур авыл өчен дә, район өчен дә, республика күләмендә дә зур эш. Васил Шайхразиев Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән Гыйндулла агага телевизор бүләк итте. Бөек Ватан сугышы ветераны һәм аның тормыш иптәше Нәҗип апа бик күп бүләкләр, күчтәнәчләр кабул итте. Ветеранны Форпост оешмасы егет-кызлары сәламләде. Аларның тантаналы маршын ветеран тәрәзә аша күзәтте. Россия Федерациясы Үзәк хәрби округ гаскәрләре командующие генерал-полковник Александр Лапин Гыйндулла Сәхиповны онлайн режимда котлады. Поздравить нашего земляка, нашего великого участника Великой Отечественной войны с заслуженными наградами, которые нашли его благодаря поднятию архивных документов, благодаря поиску со стороны и руководства Министерства обороны, и руководства Татарстана. Данлы сугыш юлы үтеп, авырлыкларга бирешмичә, үзләренең барлыгы белән якыннарына шатлык өләшүче ветераннар илебез горурлыгы. Бүгенге аяз күгебез имин тормышыбызга шөкранә кылып, Гыйндуллага тормыш иптәше Нәҗип апа белән бәхетле гомер кичерә. Тормыш иптәшем 100 яшь, миңа 90 тула хәзер. 3 бала үстердек, бурычкылар үстердек. 3 балам да тәртипле булды, юлларын үзләре таптылар. İsenimin yaşarken bundan arasında isenimin yaşarken nasip bizim balaşa kaygısı kurguya yazmasın. Biz kurganını bir kişinin de balası da bir kişi de kurmasın. Yıllar tanışmışsın, imin bilsin. Allah'ı Teala bizni sağlayıp bizim her barçamızda da. Etkeyi hamandaysan, Allah'a şükür rahmet. Turmuş aybet buldu. Көңілі bilen karşık açık bağları simyası için ölüp turdu. Сыйлык турында ул артык көп сөйләшергә яратмый. Ну, булгалы иде. Күңел ачылып китсә, сөйләйде. Ну, ул күбрәк сөйләйде. Үзенең тормышта, сугышта кызык булган хәлләре. Батырлык онытылмый. Ойлар, еллар узса да хәтерләрдә саклана.
Гасыр яшьтәшен дә бүләк үзе эзләп тапты бит. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Краснояр авылында гомер итүче Насыйха Хабировага 90 яшь тулды. Юбилярны котларга район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов, Симәк авыл җирлеге башлыгы Арифа Садретдинов килделәр. Әлеге күңелле мизгелләр алдагы репортажда. Краснояр авылында гомер итүче Насыйха Хабирова үзенең 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Юбилярны котларга район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов, Симәк авыл җирлеге башлыгы Арифа Садретдинов, район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов барды. Сезне тәбрик итәбез, шундый матур юбилеегыз белән. Сезнең куйган хезмәтләрегез, күргән теге авыр тормышыгыз алдында без инде баш иябез. Киләчәктә дә менә шу матур дөньяларда рәхәт итеп, матур итеп сезгә яшәргә насыйп булсын инде. Азат Әхмәтҗанов Насыйха апага җылы теләкләрен җиткереп, район башлыгының котлау адресын, Татарстан Республикасы президентының котлау открыткасын, күчтәнәч пакеты тапшырды. Юбилярның иңнәренә матур традиция буларак шәл салып, кулларына чәчәк букеты бирде. 35 yaştan kalıp iş valla bile kalkızda kuysalar şunda yürüsün indi. Saylanıp durmaysın. Da şulay işlendi de indi. Yaşarlıydı şunda. Ekirinnep. Biz özümüz zor olsak da indi. Bizge her vakitte de en gerek. Biz eniga öğrengen biz ansız yaşav men göz aldına getirelmeyim. Bugünkü gündә менә бик рәхәт итеп яшибез. Аллаһа шөкер, сәламәтлек булганына канәгать. Аллаһа шөкер. Аның киңәшләрен тотып, аңа карап, куанып, иртән көн сайын әни исән әле Аллаһа шөкер дип торабыз. Бүгенге көнне бик рәхәтләнеп яшибез. Авыл җирлеге башлыгы да үз гаиләсе исеменнән бүләк әзерләп алып килгән иде. Бу көнне юбиляр бик күп җылы теләкләр кабул итеп алды. Балачагы һәм яшьлеге авыр елларга туры килгән райондашыбыз бүгенге тормышка шөкранә кылып яши. Оҗмах бүгенге тыныч тормышыбыз, мул өстәлләребез, җитеш дөньябыз ди ул. Аллаһа шөкер, мин оҗмахта яшим. Оҗмах шушай булса, мин әрәгәдән. Шушы яшәүгә. Миңа Qaranğı şuraya vergen kişi yok. Kızım özümneki, kiyев kızımdan da aybat. Насыйха апа язмыш җилләренә бирешмичә гомер иткән. Бик яшьли тол калып, эш балага әти дә, әни дә булган ул. Ул Рәшит Хабиров үзе туып үскән җирлеккә шактый саллы ярдәм күрсәтеп яши. Елга башта төзелгән күп функциялы үзәк, Краснояр һәм Елгабаш авылындагы мәчетләр, юллар барысы да аның ярдәме белән башкарылган. Үзе кебек тынгысыз, тырыш балалар үстергән Насыйха апа якыннарыннан игелек күреп кенә яшәргә язсын үзенә. Ходай сезгә имин көннәрне мулдан бирсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Вакытлы матбугатка язылу бара. Бу чорда газетага язылучылар арасында бүләк уйнату матур традицияга әйләнде. Тегермәнлек авылында яшәүче Гөлфия Мөхәммәтгәрәеваның біз Мөслимин форум белән актив хезмәттәшлеге өчен бүләкләргә булдык. Гөлфия апа язмалары һәм радио тапшырулары белән райондашларыбызны еш сөендерә. Гөлфия апа әзерләгән радио тапшыруларны тыңлаучыларыбыз көтеп ала. Тел дигән дәрья бар, Тукай укулары, кыйссадан кыйсса тапшыруларын Гөлфия Мөхәммәтгәрәева әзерләде. Быел әлеге тапшырулар янына җиңүнең 75 еллыгына багышланган утлы еллар авазы тапшырулар циклы да өстәлде. Үзеңнең районыңның патриоты булу кирәк барыбер. Газеталарга менә бу авыллар газетасына мин үзебезне белә белгәннән бирле беләм. Электә ул теге күмәк хуҗалык булган, әти сөйләү буенча алар гел алганнар. Аннан соң үзебез авылларын 1 елны да калганыбыз юк. Менә мин хәзер лаеклы елга чыкканга инде 11 ел булды. Укытучы, лаеклы елдагы укытучы миңа ни кирәк дип уйларга мөмкин бит инде. Мин аны гомрем буе алдым дип, ләкин аны алмыйча түзә алмыйм. Бүтән газетка язылмасам да авылларына язылам. Бүтән газетка да язылам. 4-5 төрле газета алабыз әле хәзерге көндә дә. Укытучылар элек-электән газета журналларны күпләп алдырды. Укытучы яңалыклардан хәбәрдар булырга тиеш. Хәер, басма матбугатка мәхәббәт Гөлфия апага кичкенәдән салынган. Гаиләдә әгәр дә укуга кызыксыну бар икән, әти-әни укый икән, бәләкәй бала бит аны бәләкәйдән күреп үсә әти-әнинең. Китап укый икән, ул бала да китап укый. Әти-әнисе газет укыганы күрә икән, газетка языла икән, өенә шундый матбугат килә икән, бала укый. Мин үзем шулай дим. Безнең балалар да менә шул бездән күргәннәрдер инде, миннән алар укыдылар һәр вакытта да.
2021 елның бірінші ярты еллыгы үшін Гөлфия һәм Рәшит Мөхәммәд Гараевлар авыл утлары Татарстан яшьләре газеталарына, Казан утлары мәйдан журналларына язылганнар. Югары табын почта бүлеге буенча район газетасына әлегә 52 гаилә язылган. Бу узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 50% тирәсе. Авыл утлары газетасына язылырга килдем. Елда язылабыз, яратып укыйбыз. Район тормышында хәбәрдар буласы килә. Шуның өчен газета укып язылырга килдек. 3-сеннән 13-нә акция игълан иттеләр бит инде. Шу максаттан менә килдем, язылдым. Былтыр инде альтернатив дигән язылган идем. Ләкин алай кыенрак икән. Шуңа күрә хәзер почтадан килеп язылдым. Почтальоннар булсын иде инде. Китерсеннәр өйгә почтаны вакытында. Вакытлы матбугатка язылу дәвам итә. Әбүнәши 10 көнлеге кысаларында газета журналларга бәя төште. Әбүнәши 10 көнлеге исә 20 декабрьгә кадәр озайтылды. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Яңа елга санаулы гына көннәр калып килә. Райондашларыбыз бәйрәмгә әзерләнәме һәм җирлегебездә бәйрәм рухы бармы? Шул хакта алдагы сюжетта. Олысы да, кешесе дә яңа ел бәйрәмнәрен түземсезләнеп көтеп ала. Декабрьгә керү белән өйләрне бизи башлыйбыз. Түргә урман гүзәле, яшел чыршы кереп утыра. Райондашларыбыз бәйрәмгә ничек әзерләнә икән? Гомумән алганда без яңа елга әзерләнмибез. Яңа ел инде ул гаилә бәйрәме. Инде безнең гаиләдә көн саен бәйрәм. Инде чыршыга килгәндә, чыршыны без шан чыршыны бизибез. Инде һәм иң мөһиме кыш бабайны көтәбез. Чыршыны каян аласыз? Чыршыны сатып алабыз. Көтәм яңа ел, минем дусларым, балаларым бар. Рәхәтләнеп, яңа елны барыбер үзебезнең шул яшемә караганда рәхәтләнеп яңа елны көтеп, иркенеп, яңа елда утырсак, балаларым белән бергә булсак, сәламәтлек бирсен дип телим. Елку поставили настоящую, не искусственную. От Нового года не знаю. Ждем самого лучшего всего. Настоящую, чтобы запах был в квартире. Ну, пока не готовимся, работаем. Пока вот работа. Яңа елга инде кәефләрне күтәренке. Үзеңне алдан уже әзерлисең, кәефләр күтәренке булсын. Чыршы натуральный. Исе чыгып тора торган булсын, аннан соң мин аны нигә чилеккә суга утыртып куям. Ул үсеп китә, яшәреп китә, шишкалары килеп чыга. Бик матур булып утыра елка. Барлык халыкларга да исәнлек, сәламәтлек телим, яңа елны күңелле генә итеп каршы алсыннар. Зур олыларча итеп әзерләнәбез инде. Нәйтеге аныклар килүгә инде, күчтәнечләр алабыз инде. Аннан соң чыршылар bizәдә инде искусственный гына булса да инде үзебезнең көебезне, үзебезнең күңелебезне үзебез күтәргә тырышабыз инде. Яңа елдан һәркем ниндидер мөгъҗиза көтә. Изге теләк ниятләребез, шыңга ашмастай хыялларыбыз да шыңга ашсын иде. Бәйрәм һәркемгә куаныч, көтелмәгән шатлыклар алып килсен. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Салауыз Мухан авылында гомер итүче Рәмзия һәм Ринат Габдрахмановлар җирлектә мәрхәмәтле гаиләләрдән санала. Юкка түгел, 12 ел элек Рәмзия һәм Ринат 2 егеткә әтияне җылысын бүләк итә. Бер туган Саша һәм Женя Шитюк әтиянеләренә бик рәхмәтле. 4 һәм 2 яшьлек сабыйлар бу гаиләгә килеп элеккәнче шактый сынаулар күреп өлгерә. Малайларның бәхетенә көзнең шыксыз бер көнендә аларны үз кочакларына Рәмзия апа белән Ринат абый ала. Шуннан соң аларның баш өстендә мәңге сүнмәс үз кояшлары калка. Үзем дә ятим үскәнгә, 14 яшьтә әни үлеп китте, ятим калдык. Менә шулай булгачтан балалар алып, балаларга ана назы күрсәтәсебез килде. Саша белән Женяны алып кайттык. Сашага 4 яши алганда, Женяга 2 яши. Менә хәзер инде алар үсеп биттеләр. Сашага хәзер 16 яшь, Женяга 14 яшь. Бердә укымыйбыз, шундый тату гаилә булып яшибез. Рәмзия апа белән Ринат абыйның уртак балалары инде буй җиткереп күптән тормыш корганнар. Уллары Риназ гаиләсе белән Мөслимдә яши, 3 кыз үстерәләр. Кызлары Гөлназ гаиләсе белән Казанда гомер кичерә. Бер кыз һәм бер малай үстерәләр. Рәмзияның бу әйткән сүзенә каршы килмәдем. Потому что үзем яни шул яни кулында үскән. Шуңа мен без сез балаларны алып кайтырга булдык. Алып багастында балалар ятип чакка булдылар. Егетләрнең берсе спорт дөньясына гашыйк. Саша баскетбол, хоккей, арм-рестлинг белән шөгыльләнә. Бүгенге көндә ул Мөслим политехника техникумының 1-нче курсында белем ала. Я в этой семье 12-й год. Я очень благодарен родителям, то, что так хорошо меня воспитали. Я ни в чем себе не отказываю. Родители тоже мне ни в чем не отказывают.
Мы 9-й год ездим в Соль-Илецк. Каждый год куда-то едем отдыхать, и я очень благодарен своим родителям. Бер туганы Женя да һәр яклап оста һәм булган егет. Үзешчән сәнгатьтә актив катнашу өстенә сәнгать итеп шигырь уку, җыр биюдә аңа тиңнәр юк. Уңышларына бәя буларак бирелгән мактау грамоталары, рәхмәт хатлары да шактый җыелган. Моңа өстәп Женя ашарга да пешерергә бик ярата. Мин бу гаиләгә эләккәнгә бик шат. Монда мине күп нәрсәгә өйрәттеләр. Әнә бүлмәмдә күп матур гөлләр дә үстерәм. Ашарга да пешерәм, мин күп яратам, тортлар да ясыйм. Мин Бәшә бик шат, менә шул гаиләдә мине күп нәрсәгә өйрәттеләр. Гаиләнең дус тату яшәве ишек алдыннан ук күзгә ташлана. Һәр җирдә чисталык һәм пөхтәлек, гаилә әгъзаларын, уртак кызыксыну мавыгулар, үзара хөрмәт һәм ярату бер бөтен итә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Рима Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Правильно, мойте руки. Мойте руки с мылом. Тщательно и каждый пальчик. Не меньше 30 секунд. Смотрите и слушайте всей семьей мои зеленые сказки. Ну купи, в классе уже у всех есть. У тебя же на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Воспитывать сложно. Позвонить легко. Ну купи, в классе уже у всех есть. У тебя же на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Воспитывать сложно. Позвонить легко. Покоряйте дороги вместе с инновационными немецкими технологиями или бескомпромиссной шведской безопасностью. И, конечно же, уникальными цифровыми панелями. И вне зависимости от марки вашего авто, свободным креслом, чтобы подвести врача к пациенту. Ведь добро можно делать под любым брендом. Став волонтером акции «Мы вместе» на сайте dobro.ru. Патриарх музыкантского композиторского цеха, отец семейства, дед и уже прадед, и вечный странник. Из Казани в Москву, из Москвы в Казань. Его музыка пришлась, он угадал ту сокровенную интонацию. По-татарски это зовется словом «мон». Слово «мон» многие пытались перевести. И так мне кажется, что едва ли кто-нибудь сумел это приблизиться к тому смыслу, который есть в этом слове. А на самом деле это все очень просто. Мон — это задушевно. Задушевно.